Шәһабетдин Мәрҗани татар дөньясының олы шәхесе. Аның туына быел 200 ел тулды. Мәрҗани исемен йөрткән мәчет янында бөек галимгә һәйкәл ачылачак. Бу аның халкыбыз үсешенә керткән зур өлешен тану булачак. Республикадан читтә яшәүче татарларга булышлык күрсәтү, тел, мәдәният һәм гореф-гадәтләрне саклап калу Татарстанның конституцион бурычы. Үткән Бөтендөнья татар конгрессы съездлары әлеге сорауларның аеруча актуаль булуын күрсәтте. Татар халкы үсеше стратегиясен кабул итүне сузу безне бердә бизәми. Ул татарларның милли идентификациясе һәм халыкның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге уртак карашка нигезләнеп берләштерүче документ булырга тиеш. Искәртеп үтәм, бу эш өчен Бөтендөнья татар конгрессы җаваплы. Авыл хуҗалыгы икътисадның бер өлкәсе генә түгел, тормыш рәвеше дә. Аның телне, мәдәниятне һәм гореф-гадәтләрне саклап калуда өлеше бик зур. Без авылга һәр шәх булышып килдек, аңа алга таба да ярдәм итербез.